Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле радио тыңлаучылар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайыгыз һәм карайыгыз. Бездә Башкортстан 24 телеканалында музыка һөнмә төркемендә карарга мөмкин. Һәм дә инде watan102.com сайтында ла бездә тыңларга мөмкин. Хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандары 937 850 4091 был хандар буенча һез үзегезнең сәламнәрегезне, хоролдарыгызны иткә алагыз. Бүген минең менән бергә Кунакта ул да булһа Айнур Бергалин. Айнур, сәлам. Сәлам. Шулай дип, Айнур, һиңа зур рәхмәт беренчедән безгә килгәнең өчен. Һине ысын күңелдән ошо изге Рамазан аема кайнар котлайым. Был байрам безнең Аллаһ Тәгаләнән бирелгән бит инде. Был байрам турында безгә кыскасы һөйләү таң бик һәйбәт булыр ине. Рәхмәт сакырганыгызга һәм мөмкинчелек биргәнегезгә. Булай итеп аралашу мөмкинчелеге өчен. Алла Тәгалә был байрам түгел, әлбиттә был бүгенге көн, ул моны ураза беткәс, ураза байрамы. Моны буны байрам көне буласак, әмма был айды икенче көндәр менән сагыштырма рәвештә караганда, ул байрам айы һымак исәпләргә була. Чөнки был айда Алла Тәгаләнең мәрхәмәтлеге, Алла Тәгаләнең кудраты безгә карата каримлеге бигрәк нык күп сагыла был айда. Көн һаенда көндәрен мәрхәмәтлек булһа, төндәрен тагы ла күбрәк. Һәм һуңгы Рамазан айының 10 төндәре бигрәк тә бәрәкәтле, чөнки был айда был һуңгы 10 төндең береһендә Ләйләтул Кадр кисәһе яшенгән һәм мусламандар ошо һуңгы 10 төндә Кадр төнен эзләйләр инде. Аңлашылды. Айнур, моны һин үзең нисек ислам диненә килдең? Әлбиттә, бөтәһелә күптәре үзен һәрбер башкорт, һәрбер төрек төрки, гарәп милләттәр үзләрен мусламан дип һанайдар. Моны һин бит инде нисек бага килеп эләктең? Нисек намаз укый башланың? Нимә этергис булып торды? Бындай һорау күпме моны телевидениела булганым бар, радиола булганым бар, катнашканым бар, экспертамак. Әмма бындай һорауды әле бүгенге көнгә тиклем беркем дә биргәне юк инде хәзер. Ихлас күңелдән һөйләп үтәм. Мин был икенче моны был дөньянан тыш булган дөнья менән кызыкыну бәләкәй сактан башланды инде. Һәм һәрбер кешенеке лә шулай инде. Чөнки без беләбез моны. Без моны яшәйбез әле, моны безгә 0 яшь, 1 яшь. Һәм моны 60 яшькә тиклем, 70-80 яшькә тиклем безнең гомер озынлыгы бирелгән һәм бары бөтәһе белә. Касандыр азакка тиклем без барып җитәбез. Һәм һорау килеп туа. Моны чөнки алганда был дөнья тарихында безнең гомеребез бер нимә лә тормай. Бездән һуң бер нимә лә калмай. Был дөньяла нинди генә падишахтар, батшалар гына килеп узмаһын, беркем дә үзе менән үзенең байлыктарын да һәм мөлкәтләрен дә, илдәрен дә алып китә алмагандыр. Һәм был иң мөһим һорау кешегә. Мәйтәм, һин өчен һин яшәйң моны. Мәгънә, нимәлә мәгънә? Вот нимәлә мәгънә? Күбе әйтә, мин яшәйм гаилә өчен, мин яшәйм балаларым өчен, мин яшәйм карьера өчен. Әгәр дә алып караһак һорауды, мәсәлән, кемдеңдер балалары була алмай, кемдер бала үзенең сәламәтлеге мөмкинчелек бирмәй. Димәк, уның килеп сыга яшәү мәгънәһе юкмы? Һез нисек уйлыйсыз, Фатих, үзегез? Яшәү мәгънәһе. Һәр кемнең үзенең бер яшәү мәгънәһе бардыр дип уйлыйм. Моны күбеһе шулай дип әйтә. Һәр кемдең дә үзенең мәгънәһе бар. Был җавапка тагыла бер һорау. Мәсәлән, бар бездә бүген көндә күренешләр. Мәсәлән, Европала. Бар моны однополые браки дип әйтәләр. Русчаны, башкортча нисек икән белмәйм. Уларның үзләренең яшәү мәгънәһе, дөресме? Әлбиттә дөрес түгел. Моны бар педофилия, моны Аллам хаклаһын, балалар югалып тора, моны бик нык көчләйдәр балаларды. Һәм бу педофилдың үзенең бер яшәүнең мәгънәһе килеп сыга, димәк. Димәк шулай килеп сыга, Бит улай булуы мөмкин түгел. Дөрес түгел. Һәм мәсәлән, һезнең исемегез Фатих, минең исемем Айнур, кемдер килеп әйтте, моны һинең исемең Марсель, әйдә Марсель, безгә охшамаясак бит ул.
Безгә әлбиттә охшамый. Охшамай бит, ниме? Бутайһың мәллә кустым. Агай. Тимәк, яшәүнең мәгънәһе, тимәк, хак ул бер генә, бер әйбердә генә. Һәм яшәү мәгънәһе лә һәр береһенә лә дуюм булырга тиеш. Һәр бер кешенең үзенең аерым яшәү мәгънәһе түгел, бөтәһендә үзенә, бөтә кешегә лә тиеш тап килгән яшәү мәгънәһе булырга тиеш. Әлбиттә шулай. Мин шул һорауларга җаваптар эзләй башладым. Бәләкәй сактан ук төрле нимәләр менән кызыкһындым һәм моны безнең якташыбыз Эрнст Молдашевтың китапларында укып сыктым. Мин иҫләйем, 10 класста мин 300 бит укый торгайным. Темалардан, дәреслектән тыш безнең укытучы Гөлнара апа бер көндә дәрес эшләүдән тыш уның бер 5-6 том китаптары бар иде. Эрнст агайның. Укып сыктым. Мин укып сыктым монда Гималай, египетская пирамидалар, Шумер, Кайлас, әллә инде буддизм, нимәләр, төрле нимәләрне укып сыктым да, уйлана торгайым. Әлбиттә, был юлда инем. Дин юлында инем. Уйланам, әйтеп, без кайдан килеп сыккан, ничек килеп сыкканыбыз. Моны һәм был һорауга бер әңгәмә рәвешендә әңгәмә баргас, мәтәм һорау ябыпмы, әйдә мин дә һеҙ менән әдрәк һигәлә фатих әдрәк һораулар биреп алайым. Әйдә. Моны был Ер шары алып карайбыз. Карайым моны Ер шарының килеп сыгуы менән. Ер шарында биологик силсәлә бар. Мәсәлән, бөҗәктәр, коштар, йәнлектәр теләһенди. Вот бөҗәктәрдә был дөньяны алһак, Ер менән нимә, Ер шары нимәгә килеп теркәлә? Бөҗәктәр дә алып ташлаһак. Моны мәсәлән шул ук буһун алар бит инде ничек әйтергә? Алар шул ук булган үлгән емтектәр мәсәлән, алар ашап бетерәләр бит инде. Безнең Дөрес. Улар булмаһа емтектәр күбәя, улар булмаһа бакалар югалаш, коштар югала башлый. Коштар да алып ташлаяк нимә була? Коштар әлбиттә корттар күбәясәк. Корттар агастарда ашай башлай. Агастарда ашай башлай, әлбиттә. Тимәк, алып ташлаяк моны хайвандарды, маймылдарды, моны берәй юлбарыстарды, бүреләрде тагыла нимәгә килеп теркәлә бул дөнья. Әгәр дә бүреләрдә алып ташласак. Ну, әлбиттә, әгәр дә без бүреләрдә алып ташласак, безнең тиз генә күбәясәк, Болан, мышылар, әлбиттә. Тагыла моны үләт хайвандар күбәя, эпидемиялар күбәя. Эпидемиялар, әлбиттә. Моны килештек. Кешене алып ташлаяк бул дөнья исеннән. Бер мәлә үзгәрмәс дип уйлыйм. Вот. Бер мәлә үзгәрмәй. Киресенчә матур яшәй башлай бул дөнья. Дөресме? Шулай. Моны минең мен килешәм. Моны дөнья матурай яшәп китә, моны катаклизмлар бетә, нефть түкмәйләр диңгезләргә. Тимәк, кеше бул дөньяны караганда, моны Ер шарын без карайбыз икән, кешенең бул дөньялагы әһәмияте ул иң кәм. Дөньяга кирәкме, Ер шарына кирәкме кеше. Бөҗәктәр ныграк кирәк. Январдар ныграк кирәк. Кеше кирәкмәй. Тимәк, без уйлана торгас, шундый җавапка киләбез. Тимәк, кеше бул дөньяга нимә менәндер ултыртылган, пассажир һымак. Ул моны ситтән, инородныйдан. Аңлайһыңмы? Аңлайм. Моны кеше. Тимәк, уйланыр кирәк моны. Әлбиттә әйтәләр онда, без маймылдардан эволюционировать иткәнебез дип. Бүгендә без маймылдарды күрмәйбез. Кем улайта уйдай, үзе беләдрәк. Шәхси проблемалар кисерә. Тимәк, шулай. Тимәк, кеше бул дөньяга пассажир һымак ултыртыла. Килеп сыга шулай. Чөнки кешенә бер нимә тормый, кешенең кирәклеге бул дөнья өчен юк. Һәм дөнья бит үзен алып карасак, бул идеаль механизм. Идеаль механизм, кызык, карайың ул дөньяны, ул теге хокланып, хисләнеп бөтү булмай, матурлыгына һәм мәсәлән температура әдрәк кенә дөрес булмаһа, дөньяны 2 метрлык бактериялар каплауы ихтимал. Бер 2 сәгать эчендә. Моны хим оружие әдрәк кенә йылтып бәрделәр дә, всё. Үзгәрә бөтә кешеләр авырый башлый. Әмма бул дөнья шулай корылган, идеаль сифатта
һәм бөтен сәгать тымагышлай үзгәреп тора бөтен нимә шу. Тимәк уйлаем да, тимәк был дөньяның Аллаһы бар. Тимәк барлыкка килтергән Раббы бар. Хужаһы бар. Әйе. Һәм ул хужа безне бында утырткас бул дөньяга пассажир һымак. Тимәк безнең үзебезнең ниндидер миссия бар. Максат булырга тиеш. Вот шул максатты мин эзләнем дә инде гомер буена. Һәм уйлана торгас мин аңланым. Тимәк монда хужа булгас мин бар. Тимәк хужа мине нимәләр талап итә. Тимәк хужа нисектер мине менән аралашырга уйлай. Шулай. Тимәк ул мине барлыкка килтергән, тимәк безнең безгә нимәләр әйтергә теләй. Дөрес? Дөрес, әлбәттә. Хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. Әгәр дә һезнең үзегезнең һорауларыгыз бар икән, безнең WhatsApp һаннары һезнең карамакта 8937 850-49-1. Һез Айнур хәзрәткә үзегезнең һорауларыгызны бирә алаһыгыз. Тагыла шундай һорау, мин белүемчә һин Каирда укып кайттың. Әйе, мин адак дингә килгәс, каплы гына дингә килдем. Уйлангандан соң 10-11 класслары минем өчен бик катмарлы үтте. Ул мин Белорет лицей интернатында укыдым. Там насар гадәттәр белән мавыга башладым һәм уйланым. Мин үзем максималист кеше. Бер нимәгә басам, хуңгы нисек до предела там. Адагына тикилем барам да коям. Шуга мәсәлән икенче кешеләр гомерендә мәсәлән күрһәм, улар нисектер был там бынды дөньяны бергә алып баралар һәм дини дөньяны, мәсәлән әле генә тыңланык, Сагидулла агай интервью бирде. Карайбыз, унан үрнәк алырга була. Ул моны бөтә yerдә был тормышыла матурына бара, теге тормышыла матурына бара, һәм күп ундай мусламандар. Әмма мин ундай кешеләрнең рәтеннән түгел. Мин бер юлда хайланым икән, адагына тикилем шул юл буенча барам. Шуңа күрә уйлап куйдым. Әгәр дә мин бындай светский гомерде дип әйтәйек, хайлахам, миннән мәйтәм, юнлы кеше сыкмас ул. Ситкә тайпылып китерме дип курыктым. Әйе, шуны уйлап утырдым да, интернатны малай бит инде мин шундай. Теләһән инде менә Белорет кала буйлап, теләһән инде осрашуларга, там криминаль адамдар эшләй башлагас, мин куркып куйдым. Әйтәм, бу якка китәм, әйтәм, юнлы нимә сыкмас. Шуннан инде конкретно хайларга булдым. Анык итеп дин буенча китергә булдым. Тиз генә бер мусламан агайма таныштым да, Ислам университетына кирдем. Һәм укый торгас әйтәм да, мин бер юлда хайлаһам, адагына тиклем бара. Миңа йетмәй башланы. Шуннан соң Каирга сыгып китергә ниятләнем дә һәм Әл-Азһар университетына юл тоттым. Шул. Безнең Башкортстандан анда кешеләр бармы? Күп кенә инде безнең Башкортстандан 60-ка якын студент укыйны ул вакытта, һәм Башкортстандан менә Каир арасында мөнәсәбәтләр йылы ине. Моны тагыла шунда һиңа һорау. Безнең мин күп яшьләрдә беләм, улар ислам дине менән кызыккана, әмма ләкин ниндәйдер икенче агымдарга йылгып китәргә курка. Моны шул калайык бит инде безнең бит инде 90 еллардагы булган тарих күп нәмәне күрһәтте бит инде. Бу агымдарга кушылып китергә курка һәм ислам диненә килергә курка инде дөресен әйткәндә. Бу сакта шул яшьләргә нинди кәңәшләрең булыр инде? Әлбәттә, бу яшьләргә бу бик кире Хөдүмтә килтергән күренешләр, мәсәлән, чөнки моны фиркалар, төрле секталар барлыкка килүе бүген көндә һәм һуңгы вакытта ла моны күрдек бит инде. Теләһен инде дөрес булмаган, хатта дәүләт оештырып маташалар, ислам дәүләте дигән. Ул әлбәттә югалу, әлбәттә ул яңылыш күренеш һәм безнең Башкортстандан да барлар. Бар, ул безнең Башкортстандан гына түгел, ул бөтен Россия буйлап, хатта мусламан булмаган кешеләр дә ул юлга баскан булгандар. Кызлар моны 16-17 яшьлектәр хатта киткәннәр Европа илләренә. Мәсәлән, асык мәгълүматта асып караганда, бында урыс кызлары
Әйе. Урыс кызлары сыгып киткән устаклар бар Мәскәүдән шул ук. Әйе, мусулман булмаган кызлар сыгып киткән. Мусулман булмаган кызлар. Ул әйбергә килгәндә без дин яһәтеннән генә кара алмайбыз моны Фатих. Күбе әйтә моны дин менән генә бәйләйләр. Ул төрле сәбәпләр бар. Кемдер был дөньянан әзрәк бизеп сыгып китә, унда яңа мөмкинчелекләр эзләп. Менә Америкага киткәндәр дә моны теләһә бандитлар, там алтын тавыр өчен, моны үзләрен һынап карар өчен. Австралияны шулай асылган. Һәм бу вакытта яңа дәүләт төзелә, бөтәһе теләһә альтруистлар сыгып китәләр, моны дәүләт төзеп маташалар. Бар әлбиттә дини фанатиктар, бар әлбиттә моны ихлас кешеләр югалып мәгълүматты дөрес алмай сыгып китәләр шул якка. Чөнки бүген көндә нинди насар тәэсираттар бар, интернеттагы мәсәлән. Бүген көндә яшьләрнең авторитетлары юк моны. Безнең Башкортстанда алганда бер кеше артыннан гына бармайлар. Һәм информационный вакуум. Информация таркалган. Бер яктан кирәкмәгән яктан таркалган, кирәк яктан биреп иткермәйләр. Менә безнең башкорт авторитетлары кирәк моны. Үзебезнең республикалар булган. Безнең республикаларга яшьләрне бер юнәлеш буенча алып барган. Әгәр дә ундый агайлар булһа, ундый хәзрәтләрнең абруй зур кимәлдә булһа, буны күренештәр булмас ине. Яки булган осракталы әз булырлар, әз кеше сыгып китер ине. Әмма бу статистика бар, буласак ундый насар күренештәр әлбиттә. Һәм әйтергә теләйм, динде өйрәнгән сакта авторитетный, абруйлы кешеләрдән өйрәнер кирәк. Тикшерелгән, абруйы булган, опыты булган, маһирлыгы булган, тәҗрибәһе булган, әлбиттә. Безгә монда һорау килеп иткән, хәерле кич соравым бар ине Айнур хәзрәткә тигән. Электән хәер тараткандар, Коръән укыткандар, әлеге вакытта нишләп хәер таратырга дип сораган. Әлеге вакытта не кушмайдар дигән хәер таратырга дигән. Әйе, бу актуаль һорау. Буның буенча бер видео язма алып аңлатыр кирәк инде халыкка. Без хәер ул менә садака, Коръәндә садаканы асыклап әйтәләр. Алла Тәгалә Коръәндә әйтә, ысынлыкта садака, бу Коръәннең аяты, фәкыйрьләргә, мискендәргә, уларның өстәрендә улар буйлап эшләгән фондтарга бүленергә тиеш ди. Адак улар фәкыйрь мискендәргә yetkерген өчен һәм кулды азатлыкка кулга азатлык бирү өчен ди. Моны куллык булган бит инде элек исламга тиклем, ислам дине уны югалта бит инде иң беренче булып. Һәм бурыстары күп булган кешегә ярдәм итер сакта Алла Тәгалә юлында һәм юлсыга бүленергә тиеш ди. Һәм йөрәктәрдә йомшартыр өчен. Мәсәлән, бер кеше бар икән, мусулман түгел, без мусулман буларак уңа ярдәм итеп торабыз икән, аксаман уның йөрәге йомшарып китәләр. Бу моны мусулмандар калай яхшы кешеләр икән дип дингә ылыгып китерү максаты белән. Һәм шул кешеләргә садаканы бүлергә кирәк. Мискендәргә, фәкыйрьләргә моны бүген көндә караганда. Әмма безнең моны Коръән ашы үткәрәләр, аяттар үткәрәләр, бер-беренә акса таратып сыгу, ул безнең юла һымак ныгынган. Әмма уның файдаһы юк. Нинди файда моны? Картымак бер-бердән тараталар да бөтте уны мен. Мин ничек ютуман килдем, шул ютуман кайтып китәм, ул дөрес түгел. Шуның өчен без садаканы адресатка дөрес итеп yetkәргә тиеш. Фәкыйрьләргә, мискендәргә. Шул. Аңлашылды. Моны әйткәндәй, садакалар тинек бит инде. Фитр менән фидия садакалары нимә менән аерыла? Ул нисегрәк була ул? Фитр садака урада тоткандан һуң урала булган нуксандар, yetişsizlikләрне каплау өчен фитр садака түләнелә. Әмма кемдер әйтә, кемдә фитр садака түләме, уның урадаһы кабул булмый ди. Ул дөрес булмаган фикер. Чөнки фитр садака ул урада кабул була Алла Тәгалә. Әмма фитр садака ул аерым, ул yetişsizlikләрне каплай торган фитр садака. Фидия ул нисек әйткәндә искупление. Әгәр дә yetişsizliklәр булды икән, урада вакытында шуларны yetkер. Ул мәсәлән кемдердән түләнелә? Ул түләнелә
мөмкинселектәре булмаган, мына карт әби менән бабай яки сәламәтлеге мөмкинселек бирмәй, ул фидия түләргә тиеш, ул 60 мескен кешене ашатырга тиеш, яки 60 тапкыр, яки 60 кешене, яки шул садака, шул фидия садака дип аныла. Фидия дип атала. Мына Айнур тагыла мин беләүемсә, мына бит инде һин ислам диненнән башка нык спорт менән дә шөгыльләнәң. Һинең без беләбез бит инде Бразилия джиу ничек атала? Джиу-джитсу, дөрес. Һәм инде грэмплинг дип атала. Грэплинг. Грэмплинг шөгыльләнәң. Бу буның менән касан шөгыльләнә башланың? Буны менән мин спортка электән үк мөхәббәтем зур иде. Әмма әйтәм дә, авылда яшәп безнең мөмкинчелекләр юк. Авыл балаларында нимә инде шул? Спортмен шөгыльләнәм тигәндә бер нимәмен юк. Туп тибәм тигәндә бер инде халам тутырып типкелә бердер балалар. Шул авыл яктарына күп әһәмият бирер кирәк, балаларга ярдәм итеп тору кирәк. Спорт менән мин иң беренче яхшы кимәлдә, яхшы сифатта мин Египетта шөгыльләнә башладым. Ул минең беренче тренерым Дагестан кешеһе иде. Дагестандагы шул ук Ал-Азһарда укып үткән. Минең беренче Ушсанда мен шөгыльләнә башладым 19 яшьтә, шуннан Уфага кайткандан соң боевое самбо мен шөгыльләндем. Шуннан инде артабан әдрәк панкратион, шуннан күстем грэплингка һәм джиу-джитсуга. Чөнки диндә безнең тыелган башка хугу, ярахаттар үзеңдә буна куркыныч күренеш бит инде. Тренировка вакытында соревнованиеда бер-береңдә тукма ул. Нисек инде кешене тукмай, моны тора кеше битнә канга бретереңә ярахат китереп загыйфлә, ул куркыныч, вахшилек. Һәм шуның өчен безнең диндә көрәш кабул ителә. Көрәш хуплана. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, көрәш менән шөгыльләнәгез ди. Шуңа күрә мин көрәштең иң матур юнәлешен таптым да, түрен. Ул мына грэплинг, ул мына Бразилия джиу-джитсу, һәм шуның менән шөгыльләнәм. Монда төрле приемдар, хыгырга була, хындырга була, кытырга була. Әмма мин аны менән бында ябай тормышта буны кулланмыйм әлбәттә. Әмма спорт залда кулланам, шөгыльләнәм һәм бөтәгезгә лә кәңәш итәм, иншалла. Шөгыльләнегез көрәш менән. Мына тагыла һез яңа гына асып ебәрдегез яңа мәсет. Ул да булһа Фәтх Ислам дип атала. Был мәсет 8 март касабаһында урнашкан. Ошо мәсет турында әйтеп үтәң бик һәйбәт булыр иде. Әдрәк һөйләп үтәм. Алдыңгы мына мин шул Каирдан кайткас, мына революция башланыр алдынан безне Башкортстан башлыгы үзенең самолетын бүлеп алып кайтты бит инде. Шуның өчен тагыла берде рәхмәт әйтеп үткәм килә. Шундый безне кайгырткан өчен хауф. Бу Хосни Мубаракты алып ташлаган саңда. Хосни Мубаракка каршы сыккан революция була ул. Шул кайтып төшкәндән соң Башкорт дәүләт университетына укырга кирдем дә, бер көн диния назаратына кирдем дә, онда бер төрле төстө күлдәк киеп алдым, джинсы киеп алганым инде, теге йыртыгырак әдрәк. Китеп барам. Шан муфти хәзрәт күреп калдылар, әйтә, "Нимә эшләп йөрөйң?" Әйтәм, "Мына килдем намаз укырга." Та киләле монда безгә ярдәм кирәк инде. Бер мәсҗидтә олы имамга ярдәм итәргә кирәк, яшь кеше барырга тиешең. Шул ярай, шуның Аюб хәзрәт ултыртып алды, машинаны алып китте мине мәсҗидкә. Шунда үземдең барып танышып, Рамадан мәсҗидендә башлап ебәрдем инде шул карьерамды, имамлык карьераны. Иң берсе барган сакта 40 кына кеше ине, без подвалда, эргәлә мәсҗид төзелә ине, һәм 40 кешенән һуңгы 3-4 ел эшләп киткәндән соң, 4 ел эшләп киткәндән соң 600-700 кешегә барып бетте. Бүген көндә бөтәһе белә, ул теге фирма Мир эргәһендә Бабушкина урамында урынлашкан Рамадан мәсҗиде. Шул ук осракта миңа максат куеп куйдым. Мин дә үзем башлап мәсҗид төзегәндә ничек булырны Өфө калаһында дип. Шул Алла Тәгалә мөмкинчелек бирде. Бер көндә документтар килеп эләкте. Айда мәсҗид төзергә мөмкинчелек бар, йер бар, башлап ебәрәһең. Мин Алла Тәгаләгә тәвәккәлләнеп мәсҗид төзелү өчен
башлап ебәрдем инде. Җитәкләп һәм бүгенге көндә Аллага шөкер без 7 март касабаһында, ул Ленин районы, Өфө калаһына керә. Мәсет, бәләкәс мәсетте төдеп ултыртып куйдык. 100 квадратный майданы, 100 квадратный метр инде. Шул әлеге бүгенге көндә бер ай эчендә эшләп беттек. Бергәләшеп акса йыеп, асып ебәреп, теге акса йыуды һәм бүгенге көндә без уны ултырттык һәм ифтарлар үткәрәбез, дәресләр үткәрәбез, йома хутбалар үткәрәбез. Безнең мәсеткә 2 айда булмый, әмма ләкин унда эшләр бик кайнап бара инде. Шул бүгенге көндә ифтар була, кемдер мөмкинчелекләре бар, бүген иртәгә килеп өлгерһендер һәм байрамга да килһендер. Был безнең 7 март касабаһында урнашкан. Фәтхи Ислам мәсете. Нинди кыенлыктар булды асуда? О, иң беренче башлап ебәргән осорда кешеләр әйткән, төдәүдән дә кыенрагы ул кагыз эшләре дип. Мин берсе ышанмай гына көлүп кенә куйдым, әмма ысында ла шул кагыз эшләре бигрәк катмарлы. Мәсет асам тиһән кагыз эшләре менән йөрүе кыенрак төдәүнән. Ул моны иң беренче аренда договоры, куртымга алу каланан. Ул төдүмтән геология тикшерүләре, геодезия тикшерүләре, ул водоканалдан рөхсәт алырга кирәк. Ул электричество һулу 1 ел буена барган. Ул моны күп эшләре һәм проектты исбатлау һәм рөхсәт алу төзелешкә. Әле безнең моны рөхсәт алып ятабыз. Тиздән 1-2 атна эчендә без өлкән мәсет төзер өчен рөхсәт алырга тиешбез һәм өлкән мәсетте төзү башлаячакбыз иншалла. Димәк, әлеге мәлдә һезнең бәләкәй мәсет төзелеп беткән. Ул әлеге мәлдә ифтар һәм инде намазларга кулланышта инде дип әйтәм. Тулыгынса. Зур мәсет касан төзелеп бетер дигән өметтә. Белмәем. Иң яхшы осракта 2 ел дип уйлайм. 2 ел үтер ул. Был тиз ханаласак, әмма менә бүген мәсетләрдә күрәбез бит буны. Шул ук улар 10 ел буена төзеләләр. Әмма бу иң беренче осракта безнең халыктың нисек юкымрап йөрү менән бәйле һәм дингә карата әһәмият бүленмәгәнлектән. Әгәр дә безнең халык моны дәррәүрәк булганда, дусларак эшләгәндә бу эшләрдә әлбәттә тизрәк эшләп бетер инек монда эшләрдә. Шундай һорау моны безнең башкорт эстрадаһында ла, кайбер эстрадаларда караганда, мәсәлән, шул ук Фатиха сүрәһен, Ихлас сүрәһен ишеткәнем бар. Улар ярга көйгә халып йырлайлар. Бу яхшы күренешме, әллә насар күренешме? Әлбәттә, буда дин яһәтеннән караганда булай итеп сүрәләрдә ярга халып йырла ул тыелган безнең диндә. Тагы карап үтер кирәк. Бу тапкыр гына әйтеп булмый да инде. Менә дөрес түгел. Ул мәсәлән караганда ниндидер бер эстрада йырсыгының эзләнүләре, мәсәлән, дингә килүләре, шул ук осрактан кимдер был Фатиха сүрәһен тыңлап һәм дини мотивтарды тыңлап дингә якынаялар. Чөнки без беләбез бит инде, күпме менә мәшһүр шәхестәр аша күпме кешеләр дингә килә. Менә шул караганда Дим агай мәрхүм Маннанов күпме кешеләрне дингә бастыр. Хәзер уның аша уның дәгъвәтеннән дингә килгән кешеләр имам булып эшләйләр, имамдар булып эшләр, дәрәҗәле имамдар булып эшләйләр. Әмма ул бит менә шул ук йырсы, бүген көндә икенче йырсыларны алып караганда ла, улар да дәгъвәт эшләп, үзләренчә ничек хәлләренчә дәгъвәт эшләп, халыкка аңлатып маташалар. Тагы ла уларда әрләп тә булмай, инкар итеп тә булмай. Шулай инде. Ә моны алып караганда шул ук радио булган тек, шул ук булган тек радио. Безнең асырга уйыкмы ислам радиоһымы? Чөнки безнең яшьтәргә шул ук булган безнең халыкка дип әйтәм инде, дөрес мәгълүмат бирү. Әлбәттә, безнең диндә алып караганда нимәгә генә асмаһаң, нимәне генә күз алламаганда һәрбер нимә кирәк. Фатих дустым, кирәк. Нимәгә генә карамаганда ла радио кирәк, телевидение кирәк, YouTube каналы кирәк, студиялар, видеороликтар, сыгармалар кирәк.
Гәзиттәр кәрәк. Әлбиттә, бүгенге көндә радионың әһәмияте бик зур, чөнки радионы күбрәк тыңлайлар телевизордан караганда. Телевизорда карайың, анда теләһендә реклама, әле инде әкияттәр күрәтеп тик утыралар. Радионы тыңлайдар, кешеләр машинада китеп утырганда радионы эш кешеләре тыңлай, кәрәкле кешеләр тыңлай. Телевидениеда унда әби, там баласага теләнде юк хәбәр карап тик утыралар. Мына радиока әлбиттә кәрәк булырны. Шуңа күрә әгәр дә мөмкинчелек булһа, бундай эшләрдә башкарырга әлбиттә кәрәкле эшләр һәм әйткән сымак имамдар Фатихам бар. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирда эшләйбез. Безнең менән бергә Айнур хәзрәт. Без уга озын гомер эшендә уңыштар, Алла Тәгаләнең гел ризалыгын алып яшәргә язын дип яшәһен дип без теләйбез әлбиттә. Һәм Айнур бер-ике һүз, Айнур хәзрәт бер-ике һүз безнең радио тыңлаучыларга. Шуңа башланган фикеремне yetkirib куям. Кеше бында килгәнебезне бул дөньяга һәм кешенең хуҗаһы бар. Мәсәлән, телефонды кулланыр алдыннан без карайбыз инструкция, демәк Алла Тәгалә безгә инструкцияны да ебәргән. Ул булһа безнең Коран китабы, ул булһа ла безгә пәйгамбәр аша бәйләнешләре һәм безгә үзебезне дөрес юлдан кулланыр өчен Коранга игътибар күбрәк бүлер кирәк һәм дөрес юлдан барыр кирәк. Һәм икенче әйбер нинди кәңәшләр. Кешеләр менә мусулман дини кешеләрне карайдар да, улар менә бабайлар һәм элекке вакытта стереотиптар калган бабайлар яши дип. Ул кирехенсә яшьләр өчен дин бигрәк уңайлы. Чөнки мәсәлән кешеләр әйтә үзләрен ниндидер там рамкаларга, үзләрен ниндидер сектәргә кертәләр дип. Без сектәргә кертәбез үзебезне, әмма ләкин ул сектәрдән һуң безгә кирехенсә офыктар асла. Без үзебезне сектәргә кертеп шәһвәтләребезне тотайбыз икән, демәк безнең фикерләребез асла. Демәк без ул шәһвәтләрдән кирехенсә независимыйдар. Уран тормайбыз. Иреклебез, Бер яктан Алла Тәгалә безне кыскан икән, демәк ул безнең өчен хәерлерәк, демәк безнең икенче офыктар асласак. Шулай без аракы эсмәйбез икән, демәк безнең физик күрәткечләр күбрәк. Шуның өчен бу Алла Тәгалә куйды икән безгә сиктер, ул безнең өчен сик түгел, ул безнең өчен кирехенсә яхшылык. Шуны аңлап үтәргә кирәк. Һәм мусулмандар актив булырга тиеш. Укырга тиеш, менә мин үземнең тормышымда күрәтеп маташам, шулык мәдәм спорт, шулык мәсҗид, шулык менә бизнесмен дә шөгыльләнәм, шулык икенче кешеләр белән мөгамәләт курып, кирәкле кешеләргә ярдәм итеп торам инде. Шул менә дин безне шуга өйрәтә. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирда Айнур Биргалин менән әңгәмә алып бардык. Без Айнур кызганычка каршы безнең вакыт сикләнгән. Без МС баштың бар ит алам дигән ярын тыңлап алайык. Бәлки был яр аша кемдер ислам диненә ныграк инеп китер дигән өметтә калам. Иншалла шулай булһын. Киләһе осрашкандарга тиклем хау булыгыз, хөрмәтле дуслар. Хау калыгыз. Ассаламу алейкум. Ишеткән халыкка мин уран халла, бөйткән тыңла, улым балам, нахтарды саям, тәһрәт кылам, изге күңел менән Коран Аллам, я Аллам, кабул ит дугаларыбыз, әдәмдер бит, һинең кылган ян ияһе.